отырам да Тукайның шигырьләрен, әсәрләрен әйтәм. Әллә Тукай әле безнең заманда яшәдеме икән дип. Дәртлесе дә, моңлысы да, акыллы зәһәрләре, шүрәлесе, кисек башы, җәннәте, мәхшәрләре сыйган Тукай йөрәгенә, язган Тукай каләме, Тукай белән җылана күк, җире, җиһан галәме. Вот Тукайның юбилейына багышлап, ул бүген генә юбилейна түгел инде, язган идем, шуны сезгә укып күрсәтим инде. Яттан да беләм бугай. Биек Тукай халкыбызның асыл кашлы йөзеге. Татар өчен генә түгел Тукайның биеклеге. Хәтта аны Ахматова үзе тәрҗемә иткән. Бик күпләр хезмәте аша башка халыкка җиткән. Кин таралган бу дөньяга яраткан шагыйребез шушы хис белән әле дә горурланып яшибез. Исеме белән аталган урамнар, мәйданнарда туган теле аның яңгырый бик күп тантаналарда. Берни йөртми минем аның исемен мин яшәгән шәһәрдә саклый халкым шигырьләрен, әкиятләрен хәтердә.